ышык качан сен киемне салып шәрә йөрисең һәм матур итеп бисең. Миңа ышык качан кычкырып көләсең, берне сүгенеп җибәрәсең. Миңа бик тә ышык. Миңа ышык качан беренче рәттә без кино карап үбешәбез һәм безгә халык карый. Миңа ышык көн саен синең белән генә бергә кояш нурларын күрергә ышык. Әгәр мин кинәт чирләсәм дә, бөтен кирәкле дару бар ләйсәндә, сине гел сөярмен мин ләйсән, яннарымда син шәрә килеш йөрсәң. Миңа бер кайчан да күңелсез булмый, безгә 40 яшь бер кайчан да тулмый. Әгәр без бүгенгә өйдә калсак, мин пешерәм синең өчен тәмле бавырсак.